Бисмиллахи ррахмани ррахим. Мехурбан, һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән иғтибарыгызға Башҡортостан татарлары милли мәдәни автономиясының балҡыш программасының нәүбәттәге шығарылышын тәҡдим итәбез. Ғазиз милләт, хәбәрегез булсын ки, Алух ватаныбыз Русияның жәүһәрләре булған Башҡортостан республикасының ойышылына инде 100 йыл тула. Инде киләсе йылға 2020 йылда ул Татарстан Җөмһүриятының ойышуына 100 йыл тулу белән бағлы. Бу җәһәттән Уфа башкалабыз, Киров районы Ихлас мәхәлләсенең ғөләмәләр шурасы, бөтен Россия дин әһелләренең имам хатипларының вәғәз сөйләү осталыгы бәйгесен игълан итте. Әлбәттә, бу туган телебезгә сөю, мөхәббәт арттыру ниятеннән. Бу җәһәттән бүген сезнең каршыгызда Казан шәһәре Вахитов һәм Идел буе районнарында имам мөхтәсип, яш валим Йосыф хәзрәтләре Дәүләтшин. Хуш килдегез безнең студиябызга. Йосыф хәзрәт, сорауларыбыз бик күп. Халкыбыз, дин әһелләребез белән, галимнәрнең фикере белән, фикеренә бик сусаган һәм бик тансык. Менә әйтәләр бит, әгәр дә химия укытучысы химиядан башка һеч бер нәрсәне белмәсә, димәк ул химияны да бик яхшы белми. Әгәр инде математика белгече күңеле белән бераз шагыйр йөрәкле дә булмаса, димәк ул да көчле математик түгел. Ә менә дин әһелләребез, имамнарыбыз диннән башка һеч бер нәрсәне белмәсә, бу урынлымы, бу безнең заман таләпләребезгә туры киләме? Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлбәттә, хәзрәт, гыйлем дөньясы ул шиксез. Һәм бу дин гыйлеме, ә бу дин гыйлеме түгел дип элгәре галимнәр, элгәре заман галимнәре гыйлемне айырмаганнар. Һәм гомумән кем дини гыйлем белән шөгыльләнгән, ул шушы дини шәригать канунлары белән берлектә ул тырышкан өйрәнергә астрономияны, ул тырышкан өйрәнергә гыйлмул физия, физиканы, алгебра, алгебраны. Чөнки нинди генә файдалы гыйлем булмасын, ул безне Аллаһы Тәгаләнең юктан бар кылган мәхлуклары белән таныштыра. Һәм Аллаһы Тәгалә менә шушы галемгә куйган искиткеч тегәллек белән бара торган шушы яшәү кагыйдәләрен. Аны инде законы природы дип әйтәбезме, табигать канунлары дип әйтикме, законы вселенной дип әйтәбезме, ничек кенә атасак та, һәрберсенең артында Аллаһ тора. Һәм кыяшны да Аллаһ чыгара, ай йолдызлар белән дә, планеталар белән дә Аллаһ идара итә. Шуңа күрә борынгы галимнәр боларның бөтенесен дә өйрәнергә, белергә тырышканнар, чөнки һәрбер файдалы гыйлем ул сине Аллаһка якынайта. Һәм дин әһеленең юк, миңа бу кирәкми, миңа кызыксындырмый, мин менә шәригать канунларын гына өйрәнәм дип әйтүе, бәлки аның ничектер тар аңлавын күрсәтә һәм инде чыннан да диндә ул бик сай йөзгәнен күрсәтәдер дип уйлыйм мин. Аллаһ хәйерлерәк белүче. Менә әйтәләр бит, бер телдә сөйләшкәннәр түгел, бәлки бер ниәттә булганнар максатларына ирешер, диләр. Менә 21-нче гасыр. Туган телебезгә төрле чексызлыклар килә, бәлки төрле һөҗүмнәр дә бардыр. Моның объектив һәм субъектив сәбәпләре бар икәнен дә беләбез. Ә шулай да бөтен Россия күләмебездә менә имам хатипларның туган телебездә вәгъз сөйләү осталыгы бәйгесен ярышын башлап җибәрдек. Әлбәттә, бу туган телебезне, милләтебезгә мәхәббәт илфәтебезне күрсәтү һәм аны яклау хәрәкәтебез. Сез менә ничек кабул итәсез? Әлбәттә, без моны инде шатланып һәм изге дуа белән Аллаһ ишегездә бәрәкәт, дәвамлылык бирсен дип кабул итәбез. Чөнки гомумән менә сезнең мәчетнең, Ихлас мәхәлләсенең инде шулай алдан барып, бик күпләргә өлге булып,
Без де сізден шоқтай нәрселерні үйренебіз, әлік тәмәштігізді болған бар. Шоған көрі, әлбетті, бұ сізнің өзігізнің тұрышлығыз, еқылап ятмейші, қаракетчен болуығызның бір нәтижесідір. Хәм, шындан да бүгін, мұна, бұ ана тілібізді. Ана тілібізді уағаз хатбәлеріні сүйлеуші имамларыбызны болдыру, аларыны нешіктір бірге туплау, ол бик әхәмиетлі мәселе болып тұра, шынки қатта көп кіне мәдреседе, қатта Қазан мәдреселерінде ғилім алушы көп шәкіртләрібіз татар тілін, туған тілләрін білмеу сәбәплі, шының арқасында қатта көп мәдреселерді оқу-оқыту үшләрі де рус тілінде алып барыларға мәжбүр болалар. Әлбәттә бар, енді өзлеріне зур қағиды айтып қойған, татарша білмесеңіз, біздің мәдресеге келмегіз деп айтышылар да бар. Лекин қызғаныш, қызғаныш ол Россия Ислам институтын алсақ ма, Бұлғар академиясын алсақ ма, біздің енді көп дәрісілер орыс тілінде бара. Бара, шынки қызғаныш өзі біздің татарлар тілімізді білмейлер. Білмейлер, хам енді әліге хутбәләребез, көпшілік уағазларыбыз татар тілендә сөйләнсә дә, ләкин инде безнең күп дәресләр, күп иҗтиһад ул рус теленә күчеп бара, чөнки каршында утырган яшьләр, үзебезнең татар яшьләре кызганыч телләрен белмиләр. Белмиләр һәм бу безне борчый, бу безне кайгырта. Әлбәттә, рус теле дә безнең ул туган тел кебек, ул безнең бірлештіруші тіл бүтінімізді де, ләкін бары-бір вағазыны іншіктір әні тілінде сөйлесі келе, ол көңілге яқынырақ, бары-бір іншіктір үйрек аша шыға, әмі ешқына мені мәктеплерге барғаш, студентларға барғаш, татарша білесіз мі деп, олар енді шылай білебіз, білебіз деп әйтелерді, шынды тәмлі-тәмлі етіп әдәби тіл білен сөйлей башлағаш, ниндейдір ілімте болмағанын аңлайсың, көзләрі қоядыр кете, Һәм русшаға көшкәш, алар енді турайып отыралар, алар сені тыңлай башылар, елмая башылар, демәк, демәк, алар сен сөйләгән тіліні аңлап бітірмейләр. Мына бу бик көңілне борчый. Демәк, мына мен әле 20 ел элек беренче тапкыр ишеткән идем, укыган идем, Россияга рус телле ислам тәгәрәп аяк басып килә дип. Мин инде бу мәсьәләдә күзәтеп барам, хатта татар лицейларында да, Уфада ата-аналары татар мәктәбенә балаларын алып киләләр, ләкин татар телен өйрәнү өчен ике генә дәрес инде латнасы да. Анысы да кирәкме, безне саф урыс телендә укыткан гына класска бирәбез дип киләләр ата-аналары. Күрәсез, мин инде моны ничек кабул итәм? Димәк, кәкре агачының шәүләсе туры булмас диләр. Бу халкыбызның үзенең дә менталитеты, үзенең халаты бу мәсьәләгә карашы дир дип кабул итәм. Сездә Татарстан җирлегендә бу мәсьәләләр ничек кирәк? Шәһәр җирендә нәрсә генә дисәк тә, яшьләрне татар мохитендә үстерү җиңел түгел. Минем үземнем Аллага шөкер 6 балам, алар инде татарча сөйләшәләр, рус телен белсәләр дә, без идә фақат татарча гына сөйләшәбез. Әгәр дә кичкенә кызым күбрәк мультфильмнар карап, русчага күчсә, аны инде төзәтәбез, татарчага күч дип. Менә шуңа күрә татар мохите җитеп итми. Минемчә, бүген дин әһелләребезне дә авыллардан алырга кирәк. Барыбер авылда әле безнең татар егетләре, татар кызлары бар. Ничектер шуларга күбрәк игътибар биреп, бәлки нишектер киләсәк дин галимнәрен, бәлки нишектер авыл җирлекләрендә тәрбияләү. Менә Аллага шөкер безнең Балташ районында, Татарстанда Җәлил хәзрәтебез бит инде безнең бик шөһрәтле хәзрәтебез, Аллаһ исәнлеген бирсен. Ул үзенең авылында пансионат формасында интернат ачып, шунда шәһәрдән хәтта мусульман гаиләләреннән егетләрне җыеп, шунда шын татар авылында, татар мәхәлләсендә, татар мәктәбендә укытып, менә бәлки шундый мохиттә алар тәрбияләнеп, татарча уйларга өйрәнеп, татарча фикерләргә өйрәнеп үскән яшьләр бәлки менә безнең кертерләр. Ләкин шәһәрдә монда русча тегендә русча бик авыр татар телен, татар мохитен саклап калырга. Йосиф хәзрәт, әлбәттә, ачы булса да дөреслекне әйтергә кирәк. Ялган татлы булса да, аны сөйләүдән бәрәкәт тә, шатлык та булмас. Менә күп кенә зыялыларыбыз, галимнәребез инде тәкъдим итәләр. Туган телне өйдә өйрәтергә кирәк. Ата-ана өйрәтергә тиеш. Әлбәттә, ата-ана үзе белсә әле ул. Шулай да
туған тіліні үйде ата-аналар үйретуге тиіш деген сөз ол менімше бір уйдырма фикір, хата бу. Нешегінде үйден шыққаштында ол тіл керекмей. Бу тілде иғланнар жоқ, бу тілде хүкімет арасында хатлар язылмай, аның қолданышы жоқ. Мәктепте де, магазинде де, базарда да, хүкімет дайрелерінде де. Шулай болғаш, аныңдан файдалана алмағаш балалар үйден шыққан кие, ол тіліні білен файдалана алмайлар. Демек, үй тілі туған тілі, урам тілі, орыс тілі. Болып кеткеш, ол өзіннен өзі барыр зағифлікке кетіре бейді. Міне мұнда, Хазірет, әлбетті, тәрбиенің негізі үйде. Ләкін бүтін нәрсені, әгер де біздің шолуқ оқытушылар, ұстазлар, мәғариф идаралары, мәғариф министрлығы, әне біз мәктепте үйретмейбіз, әне үйретігіз үйде деп айтсалар, шолық балалар бақшасы жоқ, біз тіліні үйретмейбіз, үйде үйретігіз деп, бүтін нәрсені үйде қалдырсақ, әлбетте өзіңіз айтқандай, өзі де татар тілін мұхитында, рухында өсмеген әтияне ол баласына бере алмай, өзіңде болмағанды кішіге беріп болмай. Шуңа күрә мында біз әлбетте бірлешергә тиеш. Үйде деген біз тырышырға тиеш, тырышып болса да, мен білем, мәселен, орыс мұхитында өскен яш ғайлалар бар, хатты сөзліктен, үйде сөзлік тұра, сөзліктен қорап болса да, балалар білен тырышалар сөйлешерге татар тілінде. Балаларға татарша мультфильмнар көрсетерге тырышалар сіңіп қалсын деп, татарша китаплар оқырға тырышалар, менімше Аллах аларының тырышылығына иншалла берір бәрекет Алла берса. Ол бақшада дағын мені кім шушы тіл үшін жауаплы екен, татар кішісі екен, ол тырышарға тиіс шушы балаларға кіртірге татар тілін. Мектепте дәгін, мені біздің болды бетінде инқилаплар татар тілі бойынша хүжімнер болды. Неше йыллар біздің оқытушыларға мүмкіндік берілді. Әлбетте менің оқытушыларына ғайып есім келмей. Былай да бүтін оқытушыларына ғайыпты қалдыра біздің. Прокуратурасы да оқытушыларының кімәтмішілік қанынша. Ләкін мені мұнда менің мисал етіп күнә кетіресім келе, мен өзім балаларымны мектепке бергеш, ол әлекеге татар түрік лицей деп енді санала, қазір енді ол лицейғына. Мен мына нәрсеге есім кетті, біздің биология оқытушысы, ол болды класс жетекшісі. Ол дәрістен тыш уақытта балаларына қызықтырып, балаларына түрлі бөлектер әзірлеп, ол аларына бір елді түрік тіліне үйретті. Дәрісләр жәдуәлінде, расписанында түрік тілі жоқ. Ләкин ярты сағат дәріс алдымнан, тәнәфісләрді түрікше, һәм дәрістен соң қалып, баланы бит ол мәжбүри қалдыра алмай. Қызықсындырып, китаплар оқытып, сөзлер ятлатып, мына үш китапны сөйлеп шықсағыз, мен сізіне кафеға барып, пицца шатам деп, бір елда бір сынып балалары түрікше үйренді сөйлешуге. Рәхәтленіп. Не үшін біз, неше елда біздің мәжбүри рәуіште татар тілі кірді, не үшін біздің балалар ол тілін үйренмеді. Мына шуңа күрә мында сұрау бүтінібізге де. Бүтіні бізге де, мені біз бірлешірге тиеш, біз әгер де өзі біз қайғыртмасақ, өз тілі бізні сіңдірмесек, мәхәббет оятмасақ, бұл бет сенің әтейіңнің, әнейіңнің, әбейіңнің, бабаңның тілі деп, әлбетті бір-бірі бізге шылай отып, бізге де айттілер, әне үйреттігіз мәшетті деп. Неше кенде отынаға бір жұмға тыңларға келген кішіге ярты сағатта татар тілін үйретіп бола. Шуңа күрә біз мұнда бүтіні біз бірден боларға тиеш, һәм бір-бірі бізге азифаны тапшырға тиеш түгел. Рахмет өзіңізге. Йосеф Хазрат, әлбәтте, мен халқыбызны саяси фикірләмей деп әйтәсем килә. Бу мәсьәләләргә менә шундый заман җитте, 21-нче гасыр башы әйтәләр бит. Заманны гаепләмәгез. Заман телгә килсә, хурланырсыз ди. Ә шулай да халкыбызга нинди нише китеп моңардан сакланырга? Нишек бу афаттан котылырга? Әлбәттә, менә бүгенге көндә без һәр бер кеше ул бит инде табигаты белән ул зәгыйф, һәм аңа ниндидер таяныш кирәк, ниндидер үрнәк алырдай зат кирәк. Кызганыч бүген телевизорны ачсак та, аның мультфильмнары булсынмы, аның яңалыклар булсынмы, бүген безгә үлгү итеп
куйыла бөтенләй башка милләт кешеләре, үлге итеп куйыла күп-күп акча эшләүче миллиардерлар куйыла, Forbes-ларда утыручы, куйыла зур-зур футболистлар, башкалар. Менә безнең хәтта дин өлкәсендә без үзебезгә табабыз бүген Сауд Арабстаны, Мисыр, Сүриядә яшәгән, Төркиядә яшәгән галимнәрне үрнәк итеп куябыз. Һәм шул ук вакытта без аны табабыз. Бүген андый зур галимнәрбез булмаса да, революцияга кадәр безнең татарның нинди шөһрәтле ислам дөньясында танылган зур галимнәрбез булды. Хәтта без шуларны да аларга җиткерә алмыйбыз. Менә бит булар безнең галимнәр, татар галимнәре дип, мәсәлән, Риза Фахретдиннең ничек итеп ул тирән дәрәҗәдә уйлау, фикерләү сәләте булган. Без бүген мәдрәсәләрне битереп, ул китапларның исемен дә белмибез. Ә ул шул китапларны укып, шулардан чыгарып, хезмәтләр язган. Ул Шихаб хәзрәт үзе нәрсә генә тора? Бер үзе. Шихабеттин хәзрәт ничек тора? Менә нәрсәгә тора? Менә кызганыч, без үзебезнекен бүген бирә алмыйбыз. Без я бүген 3 ай Гарабстанда укысак, без бүген гарабларга оша башлыйбыз. Без гараблар кебек киенә башлыйбыз. Без гараблар кебек макамыбыз гарабча үзгәрә. Әгәр дә 1 елга Төркиягә укырга китсәк, без төрккә әйләнеп кайтабыз. Безнең намаз тәртибедә, безнең зикр тәсбихләрдә, хәтта сөйләшүебез дә төрк акценты белән китә. Без гараблар да безнең кардәшләр, дуслар. Без төрекләрне дә яратабыз. Ләкин без татарлар. Безнең үзебезнең юл булырга тиеш. Без үзебезнең юнәлеш буларга тиешбез. Хәтта дагъват мәсьәләләрендә, эшне оештыру мәсьәләсендә ул бит булган. Безнең шул ук Шихаб хәзрәттә гарәпләшмәгәндә, төрекләшмәгәндә, Риза хәзрәтендә үз юлы булган, үз фикре булган, күп кенә гарәп галимнәрен зурлап язса да, ул ахырда үзенекен әйтеп куйган. Менә ул шулай дип әйтә, ләкин бездә менә булай дип. Шуңа күрә безгә үзебезнең юлны табып, горурланырдай үзебезнең юнәлешне алып, менә яшьләргә шуны сиңдирип карарга иде. Ә Аллаһ ярдәм бирүче. Ярдәм бирүче. Шуның өчен дә менә бу ел үзенең 160 еллык юбилеен тутырган Риза Фахретдин хәзрәтләре шундый насихатлар әйткән. Без бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр. Һәм башка милләтләр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләт балалары. Бу тугры фикер. Чөнки без тарихта зле халык, без ислам дөньясында дан дәрәҗә гыйлем, мәгърифәт гүзәллекләренә ия булган милләт булалары. Ә шулай да мәңгелек ул Аллаһу Тәгаләгә генә хас бер сыйфат. Димәк, безнең халкыбызда кояш кебек. Башкаларны яктыртып һәм җылытып яшәгән бер милләт, димәк, җиһан кышагында никадәр кояш балкыса, без дә халкыбыз да кыяматка кадәр шулай балкып яшәсен дип дуалар кылмактабыз. Йосыф хәзрәтләре, илаһи низам, гыйбадәт тәртибе мәчетләребездә бу бик мөһим мәсьәлә. Әгәр дә мәчеттә имамга ойып, имамның артында башкалар ул тәртипкә буйсынмыйча намазларын, гыйбадәтләрен башкарсалар, шул ук бер милләтнең, бер шәһәрнең, бер авылның, бер урамның балалары төрле шәһәр гыйбадәт кылсалар, әйтегез әле, бу гыйбадәт мәдәниятенең түбәнлеген аңлатамы? Моңарга кем гаепле һәм буларны ничек төзәтергә? Әлбәттә, безнең инде динебездә, Аллаһка шөкер, дини иҗтиһатларыбыз бар һәм галимнәребез моның турында күп хезмәтләр язган һәм дөнья күләм без беләбез. 4 мәзһәбебез бар. Алар инде барыбер бөтенесе дә пәйгамбәребезнең сөннәтен, Аллаһның китабын өйрәнә торган, аңлата торган мәзһәбләр. Алар барысы да дөрес, ләкин тарихи шулай булган, бу Аллаһның бер әмере булгандыр. Безнең якларда һәм гомумән дөньяда бик күп урын алып тора бу Ханифа мәзһәбе. Һәм менә монда чыннан да безнең җирлектә килешеп, мөфтиләр, имамнар килешеп, мәхәлләләрдә шушы гыйбадәт эшләрен шушы мәзһәб белән алып барыла икән, әлбәттә монда зур мәсләхәт бар, зур файда бар, чөнки әгәр дә һәр кем юрганны үзенә тарта башласа, һәр кем үзенчә аңлата башласа, һәм кемдер шуннан файдаланып, һәр мәзһәптән үзенә кирәген генә алып, динне без хәзер шулай болгата башласак, әлбәттә, моннан бер яхшы әйбер дә чыкмый. Минемчә, беренчедән, бу имамның бер төрле әйтеп, яшьләрнең икенче төрле алып барырга теләүләре һәм без генә дөрес дип әйтүләре, имам без дип дөрес дип әйтү, беренчедән, монда, әлбәттә, яшьләрнең дә, безнең өммәтебез әле яшь.
Біз әлі шын ғилімге таянып біталмейбіз. Қайын нәрсе ішітсәк, шуның білән ерейбіз. Хәм, мында әлбетті ғайып біз имамларда да бар. Чөнки біз устав оқып қына, яки таяқ білән минбәргә суғып қына, біз аларға өзібізнің юнәлішібізні, мәсхабыбізні хұрмат иттіра алмайбыз. Біз аларны ғилім білән жеңергә тиеш. Біз аларға янап түгел, біз аларны сүгіп түгел, сіз фәләннәр, сіз түгәннәр деп, алар бүгін урамда арақ ішіп йөрмейләр, наркоман болып йөрмейләр, мәшеткә килгәннәр. Ләкин бераз гына намаз рәвешләре, әдәп әхлаклары без теләгәнчә түгел, ләкин без аларны тәрбияләргә тиеш. Шушы рухта, чөнки еш кына менә кайбер яшьләрдән сорасаң, нигә син шулай эшлисең дигәч, ул әйтә, менә мин фәлән галимнең хезмәтенә таянам ди. Ул галимнәрне без дә беләбез. Без дә аларны укый алабыз. Шул галимнең дәресләрен кирип тыңласаң, шул галим әйтә. Сез кайсы җирлектә яшәсәгез, ул җирлектәге мәсхәбкә, ул җирлектәге шушы куелган тәртипләргә каршы чыкмагыз. Фитнә чыгармагыз. Сезнең бүген бердәм булып, тату булып яшәүегез каядыр ниндидер мәсьәләдә минеке дөресрәк, минем фикер өстенрәк дип ниндидер хакыйкат эзләп йөрүегезгә карый, мансы яхшырак дип әйтәләр. Шуларны шул әйткән галимнар, шуңа күрә Аллаға шүкір, ғалимнәрібіз бар. Ол шул оқ, мәсәлән, бүгінгі күндә кімдер, мен Сағуд Ғарабстаны ғалимнәрін тыңлайм дей, Сағуд Ғарабстанда да Хәмбәли мәсхәбе қойылған. Анда да имамнар аттестация етәләр. Анда да әгәр дә имам ул шушы қойылған мәсхәбне хөрмәт итмәсә, шуның буенча алып барылмаса, ул имам булып эшли алмый берничек тә. Шуңа күрә һәрбер илнең үз тәртибе бар. Хәм шул оқ Сағуд Ғарабстанында Хәмбәли мәсхәбендә булган зур ғалимнәрдән сорағаш хаҗ вакытында алар әйтәләр, сездә Абу Ханифа мәсхәбе икән, бу әһле сүннәт мәсхәбе. Аны беркем дә дөрес түгел, бидәгать, бу дәлилсез дип әйтергә хакы юк. Аны бөтен дөнья таныган, шуңа күрә сез шушы куелган мәсхәб белән барырга тиеш дип шулай әйтәләр. Әлбәттә без аның өчен яшьләрне куып чыгара алмыйбыз урамга. Ләкин менә монда без дә мәрхәмәтле булып мәрхәмәтле булып, уртак тел табып, алар да безне хөрмәт итеп, инде мин кай вакыт яшьләргә әйтәм, ковёрыгыз чистамы, намаз укый торган келәмегез чиста, тахаратханада җылы суларыгыз бармы? Бар, без бит сезне хөрмәт итәбез. Әйе, әнигә сез безне хөрмәт итмисез? Без бит сезгә бүтән шартны тудырырга тырышабыз, әнигә сез безнең кичкенә генә, без бит мәсәлән шул ук әмин кычкыручыларга әмин кычкырмагыз дип әйтмибез, әмин әйтмәгез димибез. Без әйтәбез, әминне әйтегез. Ул сөннәт, ләкин безнең мәсхәптә ул эштән әйтелә дибез. Без сезне хөрмәт итәбез. Әнигә сез безне хөрмәт итмисез дип, менә шулай аңлашу кирәк. Әгәр дә имамнар үз дөньяларында яшәп, боларны сүгеп, ә булар юк, ул муллалар бөтенесе сатылган фәлән дип үз дөньясында өммәт яшәсә, ул дөрес булмый. Кызганыч, менә бу проблема бар. Имамнар үз дөньясында яшәй, өммәт үз дөньясында. Димәк, җәмәгатебезнең һәр агъзасы җәмәгатькә нинди хөрмәт күрсәтә, ул үзе дә шундый хөрмәткә лайык. Әлбәттә, үзара хөрмәт, ихтирам кирәк. Менә шушы җитеп итми. Хәзрәт, бу галәм, бу җиһанга мөхәддәс ай, айларның солтаны Рамазан килә. Бу җәһәттән Башкортстан мөселманнарына, Алуҡ халкыбызга тәбрик сүзләрегезне, нәсихәтләрегезне дә ишеттерсәгез иде. Шуннан да хөрмәтле мөселман, мөслимә дусларым, Аллаһы Тәгаләнең безгә булган бөек кунагы килә, якыная. Бер яктан без шатланабыз бу зур кунакка, сөенәбез, исән-сау бу кунакны кабул итә алуыбыз ул зур шатлык. Чөнки шушы ел дәверендә узган Рамазанны озатканнан соң, бәлки быелгы Рамазанны кемгәдер күрергә насип тә булмагандыр, урыннары җәннәттә булсын. Бер яктан сөенчәк, икенче яктан кайгырабыз, чөнки әлбәттә кунакны кул кушырып кына әзерләнмичә генә каршы алып булмый. Шуңа күрә кунакны каршы алырга кирәк, аны кунак итәргә кирәк һәм шушы кунак безнең янда булганда, хызурыбызда булганда безгә хезмәт итәргә кирәк. Аның уразасын тотырга, аның кыямнарын торырга, намазларын укырга, изгелекләр кылырга, чөнки шушы кунак ул үзенең капчыгына безнең тырышлыкларны, безнең уяу төннәребезне, уразалы көннәребезне тиеп, Аллаһы Тәгалә хызурына кайтса, бу безгә бу дөньяда да бәрәкәт булып кайтачак, һәм кыямәт көнендә дә бу зур шатлык, күз алдына китереп бетерә алмаслык сөенечләр булып кайтачак. Шуңа күрә тырыш булыгыз. Тырышыгыз шушы кунакны кунак итәргә, һәм Раббым Аллаһ шушы айның безгә хәерлелеген насип итсә иде, иншааллах. Газиз халкым, бүген мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Казан шәһәре, Вахитов һәм Идел буе районнарының имам мөхтәсибе Йосыф хәзрәтләре Дәүләтшин булды. Аңа тагы да зирәк зиһен, камил акыл,
tolu iman tilep. Ufa bilen kazan arasında yürügen yollarınızga gül yavsın deyip dualar kılmaktabız. Amin. Allah razı olsun. Her biri bizden.